җыйган, бөтен гомере буе җыйган әйберләрне ул хәзер оныкларына, балаларына да бирәсе килә. Әйе. Утырыгыз. Бу васыятькә, бу байлыкка балалары сөенәме? Әйе. Нәрсәләр була аның эчендә? Камчы, тагы. Камзул, тагы. Камчат бүлек, тагы. Тагы, тагы. Менә нәрсәләр була аның. Шунда бик начар күренә инде укучылар. Иң нык аның өчен кыйбатлы әйбер хәситә. Нәрсә ул хәситә? Муенса кебек менә алкалар бүләк итәсе килә ул үзенең. Балаларына калдырасы килә. Камчы. Кемнең камчысы була ул? Кемнең камчысын саклый ул? Үз бабасының. Бабасының, үзенең тормыш иптәшенең камчысын саклаган була укучылар. Карагыз әле. Шуннан. Хәситә. Күлмәк. Менә башкорт киемнәрендә инде монда тегелгән. Хаситә хатын-кыз кияүгә чыккач шушы хәситәне тагырга тиеш булганнар. Менә нәрсә өчен тагылган бу хәситә? Күз тимәсләр, әйме тагы? Кияүгә чыккан билгеләр өчен. Шуннан. Ул гореф-гадәтләрнең, йолаларның бер күренеше һәм буыннан буынга шушы хаситә күчеп килергә тиеш булганлар. Кемгә бүләк итәсе килә хаситәсен? Гөлбикәгә, әйме, Гөлбикәгә. Шуннан алкаларын кемгә бүләк итәсе килә? Үзенең оныкларына, оныкачаларына, әйме? Балалары аңлап җиткерәме? Юк, ни өчен аңлап җиткерми? Тыңламыйлар, аны тыңламыйлар. Авыр хәлдә ятканын күргәч тә, әби бит инде соңгы юлга әзерләнәм ди, әйме? Берәрсе тыңлап янына утырып сөйләшәме шул вакытта? Юк, барысы да каядыр ашыга. Һәм әби чирләгәч, кая илтәләр аны? Больницага. Больницада үлеп китә бит инде ул, өч көн торгач. Шуннан соң кешенең бит инде гомерендә өч туе дибез, әйме? Кеше туа, аны ак биләүгә билиләр. Кеше гомер туе үткәрә, ул ак күлмәк кия, кияүгә бирәләр, әйме? Өйләнәләр бит инде. Хатын-кыз кияүгә чыга, ир-атлар өйләнә дибез. Һәм соңгы юлга озату мөселман халкында нәрсәгә төрелгән булырга тиеш? Кәфен. Нәрсә ул кәфен? Ак материал. Әйе. Соңгы юлга озату ритуалында бит инде ак кәфенгә төрелгән булырга тиеш. Ак әбине ничек соңгы юлга озаталар? Бер чиста күлмәк кенә кидерәләр дә, әйме? Салалар да һәм шулай итеп күмеп тә куялар, дөресен генә әйткәндә. Ә менә сез бит инде хәзер зурлар аңлыйсыз, әйме? Соңгы юлга озаткар алдыннан бит инде иң беренче чиратта юалырга тиешләр, әйме? Коръәннәр укыйлар. Бу Коръән бит инде көне буе укыла, шуннан соң аны бит инде ак кәфенгә төрәләр һәм соңгы юлга озатканда да бит инде Коръәннәр укыйлар һәм аның бит инде көннәрен дә үткәрәләр, әйме? Әбине шушылай итәләрме? Юк. Юк, кешеләр. Күмәләр дә оныталар. Ә Ак әби гомер-гомергә үзенең авылдашлары арасында дәрәҗәле Авылдаш, күрше, әни кеше, тормыш иптәше була. Менә шушы соңгы юлга озату, укучылар, дөресме аны? Юк. Русча әйткәндә, ул шушыңа, ә татарча әйткәндә, ул аңа лаекмы, достойнымы шушыңарга? Юк, әлбәттә, әйме? Һәм менә шушы, ә кем гаепле? Балалар. Без монда гаепле балаларга гына ябсарып калдыра алабызмы? Үзе, укучылар, ни өчен? Ну, әлеге вакытта бөтенебез дә калада. Бергә йөрүчеләр матур түгел бит бер йортта. Үзеннән тәрбиядән, кече яшьтән үк балаларга дөрес тәрбия бирергә, бирергә тиеш ана кеше. Бөтен гореф-гадәтләрне өйрәтергә, шушы Коръән ашларын йортта үткәрергә. Сез үткәреп торасыз, әйеме? Күреп торасыз. Туйлар үтеп тора, исем туйлары. Шуннан соң балаларын ул һәрвакытта да нишли? Яклый килә. Нәрсә ди? Эй, эшләре күп. Үзләрендә торсыннар, комаучаламаска иде. Кайтартмый бит үзе, әйме? Яра, көяләнмәсеннәр, ди. Терелермен әле, ди. Аңа хәтле дә яшьлегендә дә, димәк, ул һәрвакытта эш белән генә үзе мәшгуль булган. Ничек уйлыйбыз инде? Бары тик баласына гына рәхәт булсын, әйбәт булсын. Менә сез булачак әниләр, булачак әтиләр. Шушы очракта сез нәрсә эшләрсез? Ә үзеңнең балаңа бергәләшеп сөйләшергә кирәк проблемаларны да, әйме? Менә сезнең булачак әниләр, бөтен нәрсәне дә алар күреп һәм белеп үсәргә тиешләр. Әгәр нәрсәнедер яшерү, югалту, ул дөрес түгел. Һәм менә без, әлбәттә, монда Ак әбине инде гаепле итә алабыз, чөнки ул балаларына дөрес тәрбия бирмәгән. Ләкин ул үзенчә тырышкан, балаларны кеше иткән, барысы да дәрәҗәле, кемдер укытучы, кемдер полковник, кемдер врач, әйме? Аларның оныклары да барысы да яхшы кешеләр. Ләкин инде монда әхлак тәрбиясе биреп җителмәгән, шуны да уйларга кирәк, укучылар. Шуннан тагын безнең икенче образ бар. Бит урын алып торган образ. Ул нәрсә? Нинди образ дисез? Дала. Дала. Ана күңеле балада, бала күңеле далада. Нәрсә ул дала? Уйлыйбыз. Нәрсә ул дала? Даланы күргәнегез бармы? Ачыклык. Нәрсә анда? Бушлык. Анда бары кем генә йөри? Яки нәрсә генә йөри? Җил генә йөри, укучылар. Әйдәгез әле, башта бирелгән бит инде анда далада, далага турында информация, мәгълүмат нәрсә ди? Әйдә.